Шигырем дә нәкъ менә Мәгърифәтче Каюм дип атала. Халкым онытмый улларын, Җәлил һәм Тукаен. Шундый бөекләрнең берсе Мәгърифәтче Каюм. Аның максатлары изге, юлы булган туры. Чәчкән халык күңеленә ул мәгърифәт нуры. Гап-гади бер хакыйкатьне аңлаган ул анык. Биек була ала бары мәгърифәтле халык. Тагын да бер хакыйкатьне алган игътибарга, мәгърифәтле халык кына лаек ихтирамга. Ә Каюмның һәрбер сүзе булган алтын, көмеш. Халкыбызның күзен ачкан үзе сукыр килеш. Ул чәчкән мәгърифәт нуры безнең йөзебездә. Каюм Насыйри шикелле булыйк үзебез дә. Укымышлы булсак кына без санлы һәм көчле, күпне белик, күпне күрик, сукыр Каюм төсле.